Исәнмесез, эфирда жұмға күн яңалыклары студияда Роза Хабибуллина алга таба койбір темалар турында. 18-12 йорты артында базы шилгән фажиға булырга да ұзақ түгел. Урынга Лейсан Ханова чыкты. Чаллыда яшәп иҗат итүче язучы, җырчы, композитор Рубис Зариповка 80 яшь тула. Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре белән Мәрьям Файрушина очрашты. 18-12 йорты артындагы территорияда базы шилгән чокыры бик тирән. Бу кешеләр иминлеге өчен куркыныч. Әлеге хәбәрне Чаллы ТВның кайнар элемтә телефонына зәпистәсендә яшәүчеләр юллады. Янәшәдә генә 8нче мәктәп теләсә кайсы вакытта фаҗига килеп чыгуы бар дип борчыла шәһәрдәшләр. Урынга Лейсан Ханова чыкты. Базның бик тирән икәнлеге күренеп тора. Күптән түгел әле ул бәлки кулланылышта да булгандыр. Монда киштәләр күренә, киштәләрдә исә банкалар тезелеп тора. Баз кырыйлары без сюжет төшергән арада да ишелеп китте. Кеше иминлеге өчен куркыныч бу урынды Рәсим Сыддыков. Ул үзе Миләшкәй поселогыннан. Базлар 18-12 йортында яшәүчеләрнеке дип ачыклап үтте ул. Аларның берсе ишелгәнен бүген генә күргән. Күптән түгел мин үткәндә исән сау иде. Менә бер атна үткәндер инде. Бик опасный урын. Монда бала чагалар йөри, монда укучылар йөри, монда уборка ясамыйлар. Постоянно менә деревья, ветки, прочие, грязь. Мусор. Надежда Чуприна 18-12 йортыннан. Бу территорияда аларның да базы бар. Карап төзекләндереп торабыз. 30 еллар элек ясалган базлар инде бу дип сөйләде ул безгә. Тик хәзер аларның күбесе яраксызга әйләнеп бара. Ишләр хәлдә булганнары тагын бар әле дип борчыла шәһәрдәш. Территория өчен җаваплыны да таба алмыйлар. Тут некоторые ямы, даже вот заброшена, вот эту яму, посмотрите, тут женщина умерла, она никому не нужна. Она тоже на кирпичах обычных построена, на деревяшках. Она тоже вот через 5 минут, через час, через год обвалится вся. Без Комсомол районы администрациясына мөрәҗәгать иттек. Район башлыгы урынбасары Руслан Кабиров әйтүенчә, баз хуҗасыз, аны күмү турында карар кабул ителгән. Администрация алга таба эшләрне планлаштырган арада урынга үзен проблемаларга битараф булмаган кеше дип таныткан шәһәрдәшебез Алмаз Төхвәтуллин килде. Ул шунда ук проблеманы хәл итүдә ярдәм итәчәген белдерде. Глина белән әйәр камазлар китерәләр глина, күмеп трамбовой итеп куябыз. Лейсан Ханова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Базны күмделәр, шәһәрдәшләргә иминлекләре өчен борчылырга урыны юк. Яңалыклар тапшыруы эфирга чыгар алдыннан 8нче мәктәп янындагы зур чокырны күмүләре турында хәбәр алдык. Безнең редакциягә Алмаз Төхвәтуллин юллаган фотолардан күренгәнчә, баз урыны тигезләнгән. Шәһәрдәш әйтүенчә, эш беткәннән соң урынга 18-12 йортында яшәүчеләр килеп рәхмәт белдергән. Танылган Чаллы язучысы, җырчы, композитор Рубис Зарипов 80 яшьлек юбилеена әзерләнә. Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре 40тан артык китап авторы бүген дә актив иҗади тормыш алып бара. Әсәрләр яза, җырлый, музыкаль инструменталарда уйный һәм бәйгеләрдә катнаша. Юбилер белән Мәрьям Файрушина очрашты. Рубис Зарипов башкаруында Урман татар халык җыры. Әлеге композиция белән ул Казанда узган Алтын тавышка алтын акчарлак бәйгесендә гран-прига лаек була. Бу шәһәрдәшебезнең бой коллекциясендәге бүләкләрнең берсе генә. Рубис Зариповның музыкаль белеме юк, җырларга һәм тальянда уйнарга үзлегеннән өйрәнгән. Музыкага мәхәббәт бәләкәй чакта уянды ди ул. Әтием сугышта үлеп калды. Аның бер туган инесе Гыйльмулла абый исән кайтты. Кайтканда немес аккордеонга кайткан иде. Традырын шундый матур. Барып мин тарткалы торганым шуны шыпаңына. Тукай районы Теләнче Тамак авылында туып үскән Рубис Зарипов армиядә хезмәт иткәннән соң хәрби училищега укырга китә. 30 ел дәвамында Ижау колониясендә эшләгән. Подполковник исемендә отставкага чыкканнан соң 30 ел элек Чаллыга килеп урнаша, әдәби әсәрләр яза башлый. Тематиканың төп юнәлеше минем менә шушы хезмәт төзәтү учрежденияларындагы хикмәтле вакыйгалар турында. Менә гыйбрәтле хезмәт язмалары дип атала. Булар менә бөтенесе дәгән мемуарлар шикелле язылган әйберләр. Аның җыр җыентыклары да, балалар өчен китаплары да бар. Хезмәтләренә ихтыяҗ күп булса да, алар зур күләмдә чыкмый, һәр вакыт мөмкинлек булмый ди әдип. Шуңа да карамастан ул иҗат итүдән туктамый. Рубис Зарипов аралашырга ярата. Иҗатташ дусты, музыкант һәм укытучы Роза Тимофеева белән дә алар еш очраша. Мин аның таланты алдында башыям һәм киләчәк юбилей белән тәбрик итеп, аңа яңа матур иҗади уңышлар телим. Рубис Зариповның 80 еллык юбилее уңаеннан 20 апрель көнне энергетик мәдәният сараенда зур бәйрәм концерты узачак.
Мәрьям Файрушина, Ленар Султанов, яңалыклар. Татар малайы һәм татар кызы бәйгесе җиңүчеләре ачыкланды. Балалар һәм яшьләр иҗат сараенда конкурсның финалы үтте. Әлеге чара инде 11-нче тапкыр уза. Ул кеше яшьтән үк балаларда милли мәдәниятебезгә һәм телебезгә мәхәббәт һәм хөрмәт тәрбияләүне максат итә. Быел бәйге Россиядә театр елына багышланды. Анда барлыгы 120дән артык бала катнашты. Аларның 10-сы финалда чыгыш ясау хокукын алды. Ләйсән Ханова дәвам итә. Түгәрәк күл буенда яшәгән бит бер мактанчык бака. Балалар артистлардан бердә ким түгел, сәхнәдә чыгыш ясаудан курыкмыйлар, үзләрен иркен тоталар. Алар барысы да җиңүчеләр. Тамашачыларга кызыклы шоу программы тәкъдим иттеләр. Төркия әкиятендә Тышкан, Чукмар белән Тукмар әкиятендә Биси, Бишура әкиятендә төп рольне уйнадым. Шын татар үз телендә сөйли, матур итеп җырлый, бии. Физик яктан да шынныкан булырга тиеш. Мондый күнмәкләр тектирдем, биюләр биедем. Мин чын татар кызы. Бәйге мәктәпкәчә яшьтәге балалар арасында уза, бар татар телендә. Жюри әгъзалары беренче чиратта нәниләрнең чиста итеп татар телендә сөйли алуына игътибар итә. Бала күңеленә бу вакытта кирип калган татарлык, кирип калган сәнгатькә, дөньяга, әдәбиятыбызга, мәдәниятыбызга мәхәббәт, ул бер вакытта да кеше, улы кеше булгач та бала күңеленнән китмәс. Бәйгедә чыгыш ясаучы балалар ата-аналарның, бакча хезмәткәрләренең уртак тырышлыгы билгесе. Конкурс төрле темаларга багышлана. Мәсәлән, экология елында ул табигатьне саклауга багышланган булса, узган елны туган телебезне саклау өстендә эшләдек. Елгы бәйгебез театр елына, театр темасына багышланган. Монда балалар үзләренең театрда уйнау, рольләргә күрә осталыкларын күрсәтәләр. Татар малайы исеменә 58-нче бакчадан Әмирхан Юсупов, татар кызы исеменә 119-нче бакчадан Руфина Хайретдинова лаек булды. Финалистларның барысына да дипломнар тапшырылды. Ләйсән Ханова, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Кызылтау мәдәният үзәгендә Сабанты гүзәле 2019 бәйгесенең сайлап алу этапы узды. Көч сынашырга югары һәм урта белем бирү уку йортларындагы студентлар, шәһәр оешмаларында эшләүче 20 кыз килгән. Бәйгенең төп шарты асыл затларның 18 яшьтән алып 25 яшькә кадәр булуы һәм татар телен камил дәрәҗәдә белүләре. Гүзәлләр белән Лилия Гатина очрашты. Оештыручылар сүзләренә караганда, быел әлеге бәйге Чаллыда 26-нчы тапкыр узачак. Монысы башка ел бәйгеләреннән аерылачак, чөнки катнашучылар төрле авыл районнардан һәм чит шәһәрләрдән дә булачак. Бу бәйгедә без ачарга тырышабыз кызларның асылын, аның татарлыгын, аның тамырларына үзенең хөрмәтен, милләткә, Татарстанга булган ихтирамын ачарга тырышабыз. Раиля Шабаева сүзләренчә, Сабанты гүзәле бәйгесе турында ул узган елны ишеткән, ә быел ул үзе дә катнашырга теләк белдергән. Раиля шәфкать туташы булып эшли, үзе шигырьләр яза, аларны эчтәлекле итеп укырга ярата. Яраткан авторларымның берсе Гөлшат Зинашеваның «Ак күгәрчен» шигырен тәкъдим иттем. Ул бик моңсу шигырь һәм күңелемнән чыгарып инде тырыштым. Башка номерларда тырышып әзерләнгән Илнур Гомәров сүзләренә караганда, бәйгедә елдан-ел берсеннән-берсе акыллы, талантлы һәм татар телен камил белгән чын татар кызлары катнаша. Димәк инде бу Сабанты гүзәле бәйгесе яшәячәк дигән сүз. Һәм менә әле карап утырабыз. Кызлар бик тә куандыра, талантлы кызлар. Сабанты алдыннан бәйгенең финалы узачак, төп батырга бүләкләрне дә гүзәл кызлары тапшырачак. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Бүгенге менәшләр, мин сезнең белән сау булашам, алдагы елларыгыз күңелле һәм файдалы үтсен. Сау булыгыз. Мечтаете о собственном доме в Сосновом Бору на берегу Камы? Земельные участки с коммуникациями в Тарловке. Каждому покупателю в апреле проект дома в подарок. Беспроцентная рассрочка от застройщика. Приглашаем на выставку «Строй Экспо Татарстан» с 17 по 20 апреля в выставочный центр «Экспо Кама». Оргкомитет 470102.